Икенче Җәмигъ мәчете, Байлар мәчете, Тау тишеге мәчете дип Казанның кайсы мәчетен атаганнар икән. Иске татар бистәсендә урнашкан бу мәчетнең берничә исеме һәм кабатланмас катлаулы тарихы бар. Бер мәчет тарихы тапшыруның иҗат төркеме белән без бүген Апанай мәчетенә юл тотабыз. Мәчет тарихы шактый үзенчәлекле. Заманында патшабикә Анна Ионовна буйрыгы буенча янган һәм җимерелгән мәчетләр урынына Екатерина II Казанда яңа 2 таш мәчет төзергә рөхсәт бирә. Шушы 2 мәчетнең берсе Әл-Мәрҗани Җәмигъ мәчете булса, икенчесе киләчәктә Апанай исемен йөртәчәк икенче Җәмигъ мәчете була. Шиһабетдин Мәрҗани язуынча, Апанай мәчете 1768-1771 елларда татар сәүдәгәре Яхкуб бине Солтангали акчасына салынган. Кызганыч, мәчет проектын төзүче архитектор билгеле түгел. Тышкы яктан мәчет бинасында рус бароккысы һәм татар декоратив сәнгате элементлары урын алган. Иң элек мәчет бер залдан торган, ә манарасы 8 кырлы булган. Мәчет төзелүенә 100 ел вакыт узгач, архитектор Романов проекты буенча мәчеткә төньяктан 2 этажлы өстәмә бина кушыла. Ул шул ук стильдә төзелә. Соңрак мәчет тирәле кирпеч койма да куела һәм сәүдә кибете төзелә. Мәчетне Байлар мәчете дип атаганнарын әйттек. Ә бу исем аңа ничек бирелгән икән соң? Күп еллар дәвамында мәчетне мәшһүр сәүдәгәрләр, иганәчеләр, Апанаевлар нәселе карап торган. Шуңа күрә мәчеткә Апанай дигән исем бирелгән. Ләкин халыкта Байлар мәчете исеме дә киң таралган, чөнки мәчет сәүдәгәр акчасына төзелгән. Тау тишеге мәчете дигән исем бик сәер яңгырый. Бу исемнең каян килеп чыкканлыгын тәгаен генә әйтеп булмый. Әмма калкулыклы рельеф һәм мин әлеге вакытта басып торучы Кабан күленең яры якын булуына бәйле дигән фараз бар. Татар мәчетләренең бер үзенчәлеге шунда ки, элек һәрбер гыйбадәтханә каршында гыйлем бирү үзәкләре, мәдрәсәләр эшләп торган. Ул мәдрәсәләрдә шәкертләр дини гыйлем белән бер рәттән халык һөнәрчелеге күнекмәләре дә алганнар. Казанның борынгы уку йортларының берсе булган Апанай мәдрәсәсе 18 гасырның 70 елларында барлыкка килә. Без хәзерге вакытта нәкъ шушы мәдрәсә каршында торабыз. Ул Шиһабетдин Мәрҗани урамының 28 йортында урнашкан. Мәдрәсә бинасы 1877 елда архитектор Романов проекты буенча киңәйтелгән. Мәчет кебек үк мәдрәсәнең дә берничә исеме булган. Күл буе мәдрәсәсе, Касыймия, ләкин Апанай мәдрәсәсе исеме берегеп калган. Мәдрәсә 19 гасырда Рәсәй мөселманнары арасында иң дәрәҗәле уку йортларының берсе булып санала. Бу мәдрәсәдә татар халкының күренекле шәхесләре белем алган. Шулар арасында Галимҗан Баруди, Әхмәт Хади Максуди, Муса Бигиев, Хусейн Фәйзханов, Гаяз Исхакый, Садри Максуди, Галескар Камал һәм башка мәшһүр галимнәрне, сәясәтчеләрне, язучыларны әйтеп китеп була. Апанай мәдрәсәсе 19 гасырда Рәсәй мөселманнары арасында иң абруйлы уку йортларының берсе булып саналган. 1917 елгы октябрь инкыйлабыннан соң башка дини уку йортлары кебек үк Апанай мәдрәсәсе дә белем бирү эшчәнлеген туктатырга мәҗбүр булган. Замананың чуалуы мәчет һәм мәдрәсәгә тими калмый. Апанай мәчете Татарстан Үзәк башкарма комитеты президиумының карары нигезендә 1930 елда ябыла. Совет чорында манара мәчет залларының гүмбәзләре җимерелә, эчке як 3 катка бүленә. Декоратив сәнгать элементларының да күбесе юк ителә. Бина балалар бакчасы буларак кулланыла башлый. 1995 елда мәчетне мөселман мәхәлләсенә кире кайтаралар. Мәчет Мөхәммәдия мәдрәсәсе карамагына күчә. 2000 елларда мәчеттә торгызу, төзекләндерү, реставрация эшләре башлана. Манара, михраб, эчке яктагы 2 каты торгызыла. Мәчет федераль әһәмияткә ия һәйкәлләр исемлегенә керә. Реставрация вакытында барлык эшләр сакланып калган архив документларына нигезләнеп башкарылган. Деварлардагы бүгенге бизәкләр элеккеләре белән бик нык охшаш.
Бүтін вакытларын исәпкә алып, төгәллек белән төшерергә тырышканнар. Бар эшләр тамамланып, Апанай мәчете 2011 елның 2 декабрендә рәсми төстә ачыла. Апанай мәчетенең беренче катында Вәлиулла хәзрәткә багышланган музей урнашкан. Әлеге музей 2018 елда яңартылды. Биредә хәзрәтнең шәхси әйберләре урын алган, тормыш юлы, эшчәнлеге хакында белешмәләр тупланган. Билгеле булганча, иске татар бистәсе татар милләтенең социаль, мәдәни һәм икътисади үсешенә этәргеч биреп, аның берләшүендә мөһим роль уйнаган. Бер мәчет тарихы тапшыруында без сезне нәкъ менә монда урнашкан Апанай мәчете белән якыннанрак таныштырдык. Киләсе чыгарылышыбыз безне тагын бер мәчеткә алып килер. Ә бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.